Мелетамак авылының тау башына салынган Сөләйман мәчете мөслимгә килүчеләрне үзенчәлекле архитектурасы белән ерактан ук каршы ала. 20 ел элек ишекләрен ачкан мәчет бүген дә яңа төзелгән кебек. Авыл халкы әлеге вакыйганы зурлап билгеләп үтте. Коръән укып башланган күркәм чара бүләкләргә дә, матур теләкләргә дә бай булды. Безнең мондагы мәчет инде Чал ягына килеп кергәндә, тау башында ул вакытта ничексез аны шулай современный дизайн белән ясагансыз, бүгенге көндә дә бик актуаль дизайн белән матур иттереп, урыны матур сайланган. Чаллы икмәге акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Рафаэль Юнысов мәчетне төзеп бетерүгә, аның төзеклеген саклауга зур суммаларда игъана ярдәме күрсәткән кеше. Ул бүген дә мәчетнең коммуналь түләүләргә киткән чыгымнарын күтәрергә ярдәм итә. Бөтенебезнең дә изге бурычы шунда халык яшәгән сыйфатлы матур тормыш без алга тәэмин итәргә тиеш. Хакимиятне, безнең бизнесменне шуларга тиеш. Һәм әлбәттә инде халык белән шуларда безнең аңлашу булырга тиеш. Шулай булганда безнең бүген дә без матур киләчәгебез дә бар, һәм киләчәктә үмитләр яшәгәнбез. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Мәчет буш тормый, халык гает, җомга намазларына гына җыелып калмыйча, биредә дини чаралар, мәҗлесләр, өмәләр оештырыла, остазлар дин гыйлеме дәресләре бирәләр. Бүгенге көндә 12-15 кеше йөрибез. Аның кайберләре эштә, шул сәбәпле килмиләр инде. Мәчеттә Корбан гаетләре үткәрәбез, Рамазан гаетләрен үткәрәбез, таравих намазлары укыйбыз. Бер генә җомганы да калдырган юк, җомгага йөрибез. Һәм инде ифтар мәҗлесләре, башка төрле мәҗлесләр үткәрәбез. Мәчетебез һәр вакыт ачык. Ислам шәригатын төгәл үтәүдә, мәхәллә халкын туплап, аларга дини гыйлем бирүдә, үсмер буынны әхлаклы итеп тәрбияләүдә абыстай остабикәләрнең роле зур. Хәзерге көндә инде шушы соңгы елларда без үзебез йөрибез инде, һәм мин укытырга инде үз эстем алдым дигән кебек инде, тәҗвид кагыйдәләре белән Коръәнне, мәд хәрефләре белән барысында инде әйбәтләп укырга тырышабыз. Чөнки әгәр дә дөрес укысак, безнең һәр хәрефкә, һәр әйтелгән хәрефкә әҗр савап языла. Шуңа күрә без бик тырышып укыйбыз инде. Күп көч куеп төзелгән, барлык уңайлыклары булган мәчетләребез авыл халкын үзенә тартып торсын, яшь буын да гамәл гыйбадәтләрен өлкәннәр белән бергә үтәсеннәр иде дип телибез. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.